Пирамидаль тупыллар, күп урын алып тормаучы декоратив үсемлекләр, бордюрлар һәм бихисап күп чәчәкләр. Болар барысы да Нурлат урамнарын бизәп торачак. Дизайнер эскизларны ясаганда барысын да исәпкә алырга тырышкан. Тупыллар шәһәр тузанын йота, чәчәкләр күзне иркәли, тәбәнәк коймалар газоннарны машина куючылардан саклый. Төптән үзгәреш базар янындагы боҗрадан башланыр дип көтелә. Объездное кольцо по улице Салимжанова возле центрального Сәлимҗанов урамындагы үзәк район хастаханәсе янындагы юл боҗрасы вак таш, бордюрлар, күпьеллык һәм берьеллык үләннәр ярдәмендә үзгәртелер дип көтелә. Ягъни алар биредә яз һәм җәй көне чәчәк атып, боҗра һәрчак шау чәчәктә булачак дигән сүз. Хәзер дә шәһәребезне ямьсез дип әйтеп булмый, аеруча үзәк урамнар ямьләнде, яшеллек, күп чәчәкләр үсеп утыра. Әмма нурлатлылар масштаблы үзгәрешләр көтә. Чәчәкләр утыртканнар матур. Тагын менә кустарниклар ясасалар, зур-зур теге роза чәчәкләр ниләр булса, тагы да матур булыр иде. Чыршыларны утыртсалар, чыршы бит кышын да, җәен дә алар яшел торалар бит алар. Матур торалар. Бу урамны яхшыртырга була, болай яшеллек барысы да бар дияргә була. Һава өчен иркен. Әмма ләкин менә тротуарлардан җәяүлеләргә бик авыр, аеруча инде ул авырлы, олырак кешеләргә, аяклары авырткан кешеләргә бик тә авыр. Шушыларны әйбәтләп кенә ясасалар, менә монда сәнгать мәктәбе. Аннан соң безнең урыннан узган вакытта, менә аеруча яз көннәрендә, көз көннәрендә менә монда су тула. Балалар тротуардан йөрмиләр, олы кешеләр дә менә бу чәчәкле газоннар өстеннән мәҗбүр булалар йөрергә. Менә шушыларны әйбәтләп, уңай хәлгә китерсәләр, бигрәк тә әйбәт булыр иде. Иң күп җәяүле йөри торган үзәк урамнарның берсе Карл Маркс урамына тукталыйк. Хәзер ул менә мондый булса, киләчәктә болай үзгәрәчәк. Яктырткычлар, коймалар, вертикаль конструкцияләр бу урамга заманча төсмер бирә. Ә менә монысы шул ук урамның икенче ягы. Якын киләчәктә ул шулай булачак. Бу төшләргә чәчәкләр кирәк. Менә монда, менә монда центральный урам, менә монда чәчкәләр. Менә монда тоже чәчкә. Менә монда бу, бу ни инде тоже әйбәт түгел менә бу. Менә монда машиналар тору тоже әйбәт түгел. Анда чәчкәләрне утырталар, тоже әйбәт түгел. Гел пычрак себерелми. Шунысын да әйтик, урамның буеннан-буена композицияләр, коймалар, бордюрлар барысы да бер стильдә ясалачак. Боҗрадан соң Карл Маркс урамын Хәмәдиев урамы дәвам итә. Анысы да бер дизайнда эшләнәчәк. Бу шәһәрнең архитектур ансамблен бердәм итү өчен кирәк, ди белгечләр. Урамда урнашкан кибетләр, офислар, сәүдә нокталары да шушы дизайнда ясалырга тиеш. Монысы киләчәктә, әмма бүген үк эскизларга карап, туган шәһәребез белән горурлану хисе арта.